сүз, мәғынасы бик қорқыныш. Быйыл жеңуге 77 ел була. Біз ол сугыш турында китаплар укып, кинолар карап, бабаларыбызга үз әтиләре бабалары сөйләгән вакыйгаларны ишетеп кенә беләбез. Ләкин шул кадәрсе дә аның ни кадәр куркыныч һәм кан кыйгыч булганлыгы турында сөйли. Ул чорда сугыш кагылмаган гаилә булмагандыр ул. Минем дә әтиемнең бабасы Бөек Ватан сугышында катнашкан. Аның исеме Рәхимулла була. Дәү бабам 1912 елның 1 ноябрендә хәзерге Татарстан Республикасының Теләче районы Балыклы авылында туа. Дәү бабамның тормышы балачактан төрле вакыйгаларга бай була. 1921 елда Идел буена килгән ачлык күп кешеләрне туган җирләреннән аерып, икмәк эзләп чит җирләргә чыгып китәргә мәҗбүр итә. Рәхимулла бабайның әтисе Кәримулла да 2 баласын ияртеп Үзбәкстан якларына юл тота. Ләкин барып җитәргә насип булмый. Мәскәү шәһәренә җиткәч, 2 баласы 4 яшьлек Рәхимулла һәм 12 яшьлек Фархисулла урам уртасында калдырып вафат була. Бәхеткә, алар басып калган урын мәчет-мәдрәсә яны булып, бабалары яхшы кешеләр күреп ала. Балаларны харчевняга урнаштыралар. Алар мәчет-мәдрәсә тирәсендә вак-төяк йомышлар башкарып торалар. Бер үк вакытта мәдрәсәдә укыйлар. Шулай 2-3 ел уза. Могҗиза белән бер көнне мәдрәсәгә чыгышы белән Балыклы авылыннан булган хатын-кыз килеп чыга. Балаларны танып, үз якларына алып кайтып китә. Кайткач балалардан кайда булдыгыз дип сорауга алар харчевня дип җавап бирәләр. Шулай итеп бабам нәселенә хәткәрчәү кушаматы ябышып кала. Рәхимулла узын буйлы, бик чибәр, кара чәчле, кара күзле егет булып җитә. 1934-35 елларда Казан шәһәрендә берләшкән татар-башкорт хәрби мәктәбендә хезмәт итә. Сугыш алдыннан Гайфуллина Мәрьям Гайфулла кызына әйләнә. 1941 елның 26 сентябрендә Рәхимулла Кәримулла улы Кәримов фронтка алына. 155-нче укчы дивизиясенең 4-нче рота составында Калининград фронтында сугыша. Мәскәү усты сугышында да катнаша. 1942 елда Ржев шәһәре янында барган каты берлештә була. Ләкин 1943 елның 9 гыйнварында сул кулы чыгу авыр яралана, контузия ала, җир белән күмелә. Бер үк вакытта бик каты ышый. Яралары янәдән сугышка кирлек булмый. 1943 елның 13 июнендә туган ягына кайта. Рәхимулла бабам яраланып туган авылына кайткач, 1944 елдан 1945 елга кадәр Теләче селпесендә икмәк пешерү цехы мөдирисе булып эшли. 1946-57 елларда юллар төзелешендә хезмәт куя. Аннан соң янгын сүндерү станциясе начальнигы булып эшли. 1968 елның 15 февралендә СССР Югары Советы Президиумы указы белән 3-нче дәрәҗә дан ордены белән бүләкләнә. Рәхимулла бабам сугышка киткәч, тормышның бөтен авырлыгы Мәрьямбикә әбием җилкәсенә төшкән. Иртәнге 3-тән 4-тән торып, караңгы төшкәнче колхоз эшендә эшли ул. Көне-төне Сафиулла ындырында көлтә бәйләп ашлык сукканнар алар. Урманда яңгыр астында да, кышкы салкын көндә дә зур-зур агачларны кискәннәр. Кечкенә чаналар тартып, арчадан җәяүләп, чәчүлек симәнә дә ташыганнар алар. Тормышлары михнәтле, тамаклары ачлы-туглы булса да, авырлыкларны җиңә-җиңә, сыгылсалар да сынмыйча, җиңү көнен якын айтканнар карт әбиләребез. Сугыштан соң Рәхимулла бабам белән Мәрьямбикә әбиемнең 4 баласы туа.
Кызлары Насиме, Сония, уллары Тимирхан һәм Дау бабам Галимхан. Бабам Рахимулла Каримулла улы 63 яшендә лаеклы тормыш юлы үтеп, балалары, оныклары өчен батырлык үрнәге булып вафат була. Әлеге тарих безнең гаиләбез, нәселебез тарихы. Бу тарихны без туачак балаларыбызга да тапшырырга бурычлы. Тагын бик күп дистә еллар үтәр, буын арты, буын алмашыныр. Ләкин бөек җиңү һәм шушы җиңүне яулаган какшамас фронт һәм тыл каһарманнарының якты истәлеге халык күңелендә мәңге яшәр. Şunlar oynuyor şunu. Zenger gökte appak kanatları. Kümüş kürek kitte şağılıp. Җиңү көне халык бәйрәм ите. Яздырынган янар кыбышка. Җир чәчәкләр тизеп күкрәгенә. Йөз балкытып карый кояш та. Онытмасын, зур сынаулар аша килгән бу җиңү. Кирәк безгә тынычлыкны, тормышның кадерен